Bizge matur turmuş sırağanı, dığalları көз алдымнан кетмей, неше яшьтә булган чагында да безгә балаларга әни җитмей. Әни җитмей, киңәш кирәк чакта, сагынулар артыгына бара. Әни дигән изге кеше безнең яратуы йөрәкләрдә яна. Әни җитмей, киңәш кирәк чакта, сагынулар артыгына бара. Әни дигән изге кеше безнең яратуы йөрәкләрдә яна. Шишмәсеннән эзләп алам, әниләрне җәннәт белән тиңләп, яраткандыр безгә газиз Аллам. Әни җитмей, киңәш кирәк чакта, сагынулар артыгына бара. Әни дигән изге кеше безнең яратуы йөрәкләрдә яна. Әни җитмей, киңәш кирәк чакта, сагынулар артыгына бара. Әни дигән изге кеше безнең яратуы йөрәкләрдә яна. Кайтасы килә, әни карашлары тартып тора. Безне күреп, әни сөенечтән үзе кояш сыман балкып тора.